Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Республикабыз күләмендә караганда безнең бәйгедә валовый надой, суточный надой буенча республикабыз бәйгедә Россиядә беренче урында тора. Республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ознакайда. Здравствуйте, дорогие альметьевцы, уважаемые жители района. Район башлыгы чираттагы туры эфирын үткәрде. Әлбәттә, юл хәрәкәте иминлеге комиссиясы утырышы узды. Ознакайда терлекчелек тармагында үзебездә җитештерелгән югары технологияле методларны куллану юллары хакында фикер алыштылар. Биредә продукция җитештерү нәтиҗәлелеген арттыруга багышланган зона семинары узды. Анда Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов та катнашты. Махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Бүгенге чарада кирәкле дә, файдалы да булган күргәзмәләр оештырылган. Һәм инде семинарда барысы 8 районнан килгән белгечләр һәм җитәкчеләр катнаша. Мондый семинарлар республикада инде 4нче районда уза. Һәрбер очрашуда 7-8 район катнаша. Бүгенгесендә дә барысы 200гә якын кеше килгән иде. Ознакайларга бик зур рәхмәт. Без кунакчыл Ознакайны һәрвакыт яратабыз. Аларга уңышлар телибез. Чара шәһәр мәдәният йортында оештырылып, 2нче катта катнашучылар өчен заманча био һәм зоотехнологиялар күргәзмәсе тәкъдим ителде. Есть собственные товарные марки. Это кальциевые полюсы, электролитный напиток для Ил күләмендә алганда бүгенге көндә республика иң күп сөт җитештерүче регион булып тора. Хуҗалыкларда җитештерүнең нәтиҗәлелеген арттыру өчен яңа заманча технологиялар кертү бик мөһим дип билгеләп узды Ленар Гарипов. Район безнең республикабыз күләмендә караганда безнең бәйгедә валовый надой, суточный надой буенча республикабыз бәйгедә Россиядә беренче урында тора. Иң күп сөт җитештерүче бәйгедә регионыбыз. Шуңа күрә киләсе елларда да, быелгысы елларда да уңышлы эшләр өчен без менә шундый зональный семинарлар оештырабыз инде. Менә бу бәйгедә безнең 4нче район. Пленар өлештә шулай ук Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының баш ветеринария идарәсе начальнигы урынбасары Габделхак Мутыйгуллин, районнарның авыл хуҗалыгы идарәләре, хуҗалыклар, КФХ җитәкчеләре һәм белгечләр катнашты. Эпидемиологик хәл уңай булмау сәбәпле уңышлы эшләүче терлекчелек хуҗалыклары белән танышу экран аша башкарылды. Таныштыру Союзагро җәмгыяте үрнәгендә барды. На животноводческом комплексе. Бүгенгесе көндә терлекчелек комплексында 7200 баш мөгезле эре терлек исәпләнә. Шуның 2600 савым сыеры. Көнлек савым 80 тонна тәшкил итә. Хуҗалыкта барлыгы 150 кеше хезмәт куя. Уртача хезмәт хакы 40-45 мең сум. Елның авыр килүенә карамастан терлек азыгы да җитәрлек күләмдә. Узган ел белән чагыштырганда 14 тоннага артык сөт савыла. Максатлар зур, бары тик алга омтылабыз. Несмотря на эти сложности. Быел чәчүлек мәйдан районда 100 меңгә якын гектар тәшкил итә. Аның 40 мең гектарын бөртекле, 20 мең гектардан артыгын техник, 40 мең гектардан артыгын терлек азыгы культуралары алып тора. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин катнашучыларны авыл хуҗалыгы юнәлешендә башкарыла торган эшләр белән таныштырды. Язгы кыр эшләре инде башланып китте. 10 меңнән артык гектарда без инде күп еллык үләннәребезне тукландырдык. Иртәгә инде арпа чәчә башлыйбыз. Орлыкларыбыз бар. Ашлама кайтты. 50 килограмм 1 гектарга тәшкил итә. Безнең инде бурыч 70 килограммга җиткерергә техникалар әзер. Алга таба Ленар Гарипов терлекчелек тармагы буенча республика районнары эшчәнлегенә йомгак ясады. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә исә шәһәр һәм район күләмендә чисталык өмәсенә әзерләнәләр. Шулай ук ишек алларын төзекләндерү буенча күләмле эшкә старт бирделәр. Бу хакта үзенең ВКонтакте социаль челтәрендә узган туры эфирында район башлыгы Тимур Нагуманов хәбәр итте. Здравствуйте, дорогие альметьевцы, уважаемые жители района. Безнең ишек алды республика программасы колабызда инде 2 ел рәттән тормышка ашырылды. Аның кысаларында узган ел гына да 93 ишек алды төзекләндерелеп кулланылышка тапшырылды. Быел планга 77 ишек алды кертелгән. Эшләнәсе эшләр суммасы узган ел белән бер дәрәҗәдә калачак дип белдерде Тимур Нагуманов.
Приступили к демонтажным работам. Без инде кайбер ишек алларындагы конструкцияларны сүтүгә дә керештек. Гагарин урамы 9, Маяковский урамы 56-58, Төзүчеләр проспекты 49А адресы буенча урнашкан ишек алларында демонтаж эшләре бара. 45-43. Эшкә тотынганчы планга кертелгән ишек алларында яшәүчеләр белән йомгаклау схемалары буенча очрашулар да каралган. Аларда тагын бер тапкыр халык фикерен ишетеп төгәллекләр кертергә булачак. Капиталь төзекләндерү, юлларга асфальт салу, гамәлдәгеләрен асфальтлау һәм яңа тротуарлар булдыру, эскәмияләр, яктырткычлар һәм чүпрекләр урнаштыру. Балалар өчен уен комплекслары булдыру һәм көнкүреш калдыклары өчен мәйданчыклар төзүне күз алдында тота. Моннан тыш район башлыгы экологик 2 айлык барганлыгында искәртеп үтте һәм әлмәтлеләрне 23 апрельдә узачак Шимбә өмәсенә чакырды. Быел аны 3 иҗтимагый территориядә оештырырга планлаштыралар. Бу Шевченко урамындагы 1-нче, 3-нче, 5-нче номерлы торак йортлар территориясе, Нефтче мәдәният йорты мәдәне һәм Җәлил урамындагы 23 һәм 17-нче номерлы торак йортлар территориясе. Эфирның махсус кунагы Адамдар полилингваль мәктәбенең булачак директоры Илшат Яруллин булды. Мәктәп Алсу микрорайонында урнашкан, 1224 укучыга исәпләнгән. Биредә уку рус, татар һәм инглиз телләрендә алып барылачак. 15 апрельдә Дасаф Әлмәт автомәктәбе базасында егетләр һәм кызлар арасында автомобиль ярышы буенча республика конкурсының зона этабы узды. Бу конкурста яшьләр үзләренең юл йөрү кагыйдәләре буенча белемнәрен күрсәтергә тиеш иделәр. Алар имтихан тапшырдылар һәм автомобиль йөртү осталыкларын күрсәтте. Бәйгедә Әлмәт, Лениногорск, Зәй, Ознакай, Сорман һәм Бөгелмә шәһәрләреннән 6 команда катнашты. Җиңүчеләр 28 апрельдә Автомногабори 2021 республика конкурсында катнашу өчен Казанга юл тотачак. В конкурсе участвуют курсанты автошкол, это будущие водители. Бу бәйгедә курсантлар катнаша. Безнең төп максат аларны олы юлга тыныч күңел белән озату. Дорожного движения, получению практических навыков, конечно, участь в автошколе, ну и потом, чтобы они были дисциплинированными водителями. Әлмәттә юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү мәсьәләләре кабат кузгатылды. Чираттагы комиссия утырышы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Денис Косарев рәислегендә узды. Очрашуда юл хезмәтләре предприятиеләре, хукук саклау органнары җитәкчеләре, юл хәрәкәте куркынычсызлыгы комиссия әгъзалары катнашты. Агымдагы елның 3 ае нәтиҗәләре буенча юл транспорт һәлакәтләре һәм транспорт дисциплинасы торышы турында Әлмәт районы буенча ЮХИД бүлеге начальнигы урынбасары Андрей Лиманский чыгыш ясады. Районда ел башыннан 27 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 12 кеше һәлак булган, 24 кеше яраланган. Узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда юл транспорт һәлакәтләре саны 3 тапкыр кимегән. Һәлак булучылар саны исә 8 кешегә арткан. Основным видом ДТП с наибольшим числом пострадавших относится столкновение. 16 ДТП, в которых 1 человек погиб, 24 ранены. Наезды на пешеходов 8 ДТП, в которых 1 человек погиб и 7 получили ранения. Съезд с дороги 3 ДТП, в которых 3 человека ранены. На наличие прошлого года каких не было ДТП зарегистрировано. Әлбәттә, юл транспорт иминлеге юлларның торышына турыдан-туры бәйле. Бу елга башкарылачак эш хакында Әлмәт автомобиль юллары идарәсе вәкиле Кирилл Митрофанов бәян итте. Беренче чиратта бу аварияле участокларны ямау һәм капиталь төзекләндерү, һава температурасы тотрыклы булмау асфальт өстлегенең җимерелүенә сәбәпче була. Шуңа күрә аны ямаштыруга 25 февральдән үк керешкәннәр. 12 апрельдән исә кайнар асфальт бетон кулланып та ремонтлый башлаганнар. Чыгышны шәрехләп Денис Косарев моңа бәйләшләрне башкарып чыгу вакытын 25 майдан 1-нә кадәр киметүне бурыч итеп куйды. Шундый ук эшләр федераль һәм төбәк әһәмиятендәге гомуми файдаланудагы автомобиль юлларына да көтелә. Бу вазыйфа Татнефтедор Әлмәт автомобиль юллары идарәсе җилкәсендә. Идара начальнигы Илшат Галимов сүзләренчә, 2022 елга чокырларны ямау, ярыкларны санацияләү, җәяүлеләр кичә урыннарында юл тамгалары төшерү, тузган юл билгеләрен алыштыру һәм яңа билгеләр урнаштыру планлаштырылган. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефтьнең спорт ярышлары дәвам итә. Чиратта волейбол. Татарстан командаларынан тыш Тольятти командасы да осталыгын күрсәткән ярышта без дә булып кайттык. Әлеге ярыш 19 команданы җыйды. Уеннар 4 төркемдә 4 залда узды. Иң беренче уеннарның берсе Ознакай һәм Алабуга командалары арасында үтте. Давно ждали эти соревнования. 2 года у нас они не проводились. Хорошо, что Бу ярышларны күптәннән көттек. 2 ел инде үткәрелмәгән иде. 2007 елдан бу чараларда катнашам, миңа бик ошый. Командабыз безнең яшь, бөтенебезгә дә сәламәтлек һәм уңышлар. Всем здоровья, удачи, без травм. Иратлар арасында узган волейбол турниры Татнефть спорт ярышлары 2022-нең 6-нчы спорт түре. В основном здесь играют работники Лениногорской
территориально первичная. Күпчелек монда Лениногорск, Жәлил, Әлмәт командалары Тольяттидан да килделәр. Бүтін Россия турниры дисәк тә дөрес. Альметьевск, соответственно, есть команда из Альметьевска. Приехала команда даже из Тольятти. Так что у нас практически всероссийский турнир. Ярышлар Татнефть компаниясы хезмәткәрләренең сәламәт яшәү рәвешен кайгырту һәм үстерү кысаларында узучы чаралар комплексына керә. Киләсе ярышлар 14 майда милли көрәш буенча узачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, монтаж операторы Олия Берамалова, сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.